إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне бөтен дөньяны юктан бар итеп, адәм балаларын шушы барлыклар арасында иң хөрмәтлесе итеп төзегән, фәрештәләрдән сәҗдә кылдырган, атабыз Адәмгә сәҗдә кылдырып, аннары соң атабыз Адәм белән анабыз Һавадан җир йөзенә барлык кешеләрне чәчкән, тараткан, шушы кешеләрне иксез-чиксез ризыклар белән ризыкландырып, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Җәмәгать һәр вакытта ишетеп торабыз иттакуллаһ дигән сүзне. Вәләкад вассайна аллазина утул китаба мин кабликум ва iyyakum ан иттакуллаһ. Без ди элек яшәгән кешеләрне дә һәм сиңа да шушы васыятьне әйттек ди. Тәкъва булыгыз дип әйтеп. Сиңа хәтле яшәгән кешеләргә дә шушы васыятьне, шушы киңәшне бирдек. Һәм сиңа да шушы киңәшне бирәбез, синең өммәтеңә дә шушы киңәшне бирәбез, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, тәкъва булыгыз, ди. Бу җәмәгать дөнья башланганнан бирле Аллаһ Тәгаләнең адәм балаларына нәсихәте. Тәкъва булыгыз. Чөнки җәмәгать тәкъвалыктан башка котылу юк. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһан нәбийю иттакиллаһ". Эй пәйгамбәр, тәкъва бул. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән саклан. Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан саклан. Аның кушканнарын үтәүгә бик игътибарлы бул. Дип әйтә. Шуннан соң җәмәгать уйлап карыйк, пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә тәкъва бул диеп әмер иткәч, ничек итеп калганнарга тәкъва булмаска? Гомәр ибн Хаттаб вәгазь сөйләгән вакытында бер хатын әйтә хәтта иттакилләһ я Умар ди. Иттакилләһ я Умар. Эй Гомәр, тәкъва бул. Әгәр дә безгә шулай дип әйтсәләр, тәкъва бул, нинди гөнаһ эшләдем икән дип уйлыйбыз. Нинди гөнаһым бар соң минем дип. Дип уйлар идек. Ә хатын әйтә, иттакиллаһ я Гомәр ди. Эй Гомәр, тәкъва бул. Әле Гомәрнең нинди икәнлеген белеп әйтә. Ягъни Гомәр шушындый каты кеше, усал кеше. Анаңа, аңа каршы әйтәләр, ничек син Гомәргә шулай әйтәсең? Ә Гомәр әйтә, радияллаһу анһу, төзәтсен, Ул төзәтмәсә, тагын кем төзәтер ди безне ди. Ә ни өчен шулай дип әйтә? Гомәргә теге хатын иттакиллаһ я Гомәр дип. Чөнки мәһәрнең күләмен киметеп лимит куя. Мәһәр хатын хатын-кызлар кияүгә чыгар алдыннан ирләреннән, булачак ирләреннән сорый торган әйбергә бүләккә мәһәр дип әйтелә. Аллаһ Тәгалә мәһәрләрен бирегез дип әйтә һәм хатын-кызлар инде мәһәрне үзләре теләгәнчә сорыйлар. Ирләргә, егетләргә өйләнү авыр булганнан соң, була башлаганнан соң, шуннан соң мәһәрне күп сорау сәбәпле Гомәр ибн Хаттаб лимит куя, менә шуннан арттырмагыз дип әйтеп. Шуннан соң теге хатын әйтә, Иттакиллаһ я Гомәр ди. Аллаһ Тәгалә биргән хак, ул безнең хакыбыз. Шуннан соң шушы указны җәмәгать кире ала Гомәр ибн Хаттаб. Гомәр ялгышты, хатын, шушы хатын дөрес әйтте ди. Күрәсез, җәмәгать, тәкъвалык Аллаһ Тәгаләдән, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, нинди дә булса бер хөкемне үтисең икән, сиңа искә төшерәләр икән шушы хөкемне, менә бит шушылай булырга кушкан, менә шушылай бит тәкъвалык дип. Син ул әйберне хатын-кыздан да берәр бала әйтергә мөмкин. Мәсәлән, бала килә дә әйтә, Әти, син ник намазны укымадың кичә? Син бит намазны калдырдың. Ник намазны калдырасың дип әйтергә мөмкин. Әти, нишләп син шушы гөнаһны эшләдең? Нишләп син сүгендең? Сүгенергә ярамый бит дип әйтеп, әгәр әйтсә, тәкъвалыкка өнди, аны кабул ит. Шуңа күрә, җәмәгать, тәкъвалык ул Аллаһ Тәгаләнең газабыннан саклый торган зур бер корал, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Шуңа күрә хөтбә башланган вакытта да пәйгамбәребез шушылай җомга хөтбәсен шулай башлаган, шушы аятләрнең бөтенесендә дә тәкъвалык. Я әйюһән-нас, иттәку раббакум. Эй кешеләр, Раббыгыз Аллаһыдан, без инде куркыгыз дип тәрҗемә итәбез. Ягъни куркыгыз дигән сүз булмаса да, сакланыгыз. Ягъни гөнаһ эшләүдән сакланыгыз. Иттакилләһ. Аллаһыдан курык. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, тәкъва бул, кайда гына булсагыз да. Шуңа күрә җәмәгать менә без күп сүрәләрне укыйбыз намаз укыган вакытта да. Анда Ихлас сүрәсен укыйбыз, Кәүсәр сүрәсен укыйбыз, Гаср сүрәсен укыйбыз. Менә Гаср сүрәсе хакында Вәл аср иннәл инсана ләфи хуср илля аллазина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр. Кыска гына сүрә, җәмәгать. Ләкин шушы сүрәнең эчендә тәкъва булырга тиешле булган бөтен сыйфатлар җыелган. Сәхабәләр, сәхабәләр очрашалар, әссәламу алейкум, ва алейкум әссәлам, хәлләрне белешәләр, китеп баралар, ягъни бер-берсе белән аерылышалар, китеп барган вакытта Гаср сүрәсен укыйлар бер-берсенә. Ягъни арадан берсе Гаср сүрәсен укый һәм таралышалар. Бу җәмәгать сахабәләрнең сөннәте. Ягъни алар мәгънәсен белеп, менә шушы сыйфатларга, Гаср сүрәсендә булган дүрт сыйфатка ия булырга кирәк, шуны онытмагыз дип бер-берсенә васыять әйтешкәннәр. Таралышып китмәгәннәр бер-берсе белән Гаср сүрәсен укыган арадан берсе Гаср сүрәсен укыганда һәм Әссәламу алейкум Дип әйтеп китеп бара. Ягъни бу сәхабәләрнең тормышы шул дин, дин белән барган, шушы сүрә белән барган, шушы сүрәләр белән барган. Имам Әш-Шафигый рахимахуллах, Мухаммад ибн Идрис Әш-Шафигый, ягъни Шафигый мәзхәбенә нигез салучы нәрсә дип әйтә? Ләү тәдәббәрән-насу сурәтәл-асри ләкәфәтһум. Әгәр дә, ди, Гаср сүрәсен кешеләр, ди, укып, ди, шуның белән, ди, шуны уйлап фикерләсәләр, шуның мәгънәсен уйласалар, ди, шуның белән, ди, аннары гамәл кылсалар тормышларында, бу аларга җитәр иде, ди. Бу аларга җитә, ягъни бүтән сүрәләр кирәкми дә дими. Гаср сүрәсенең мәгънәсе шушындый зур. Бөтен дин шушында кергән, җәмәгать. Ничек дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Вәл гаср. Вә монда ант итү кисәкчәсе. Вәл гаср. Гаср белән ант итәм ди Аллаһ Тәгалә. Гомер белән, вакыт белән, бер йөз еллык вакыт белән, гомумән, вакытның Аллаһ Тәгалә искиткеч зур бер вакытта да кабатланмый торган, бер нәрсә белән дә сатып алып булмый торган кыйбатлы әйбер икәнлеген белгертә. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә ант итә шул вакыт белән. Үзе теләгән әйбер белән ант итә Аллаһ Тәгалә. Ләкин безгә Аллаһдан башка бер нәрсә белән дә ант итәргә ярамый. Вәл гаср, чөнки Аллаһ Тәгалә вакытны бар итте безнең өчен. Шушы вакыт өчен соралачакбыз. Әгәр дә җәмәгать менә бер минут вакыт күпме тора дисәң, күпме вакыт? Күпме тора? Бер, бер минут вакыт. Бер сәгать вакыт күпме тора? Күпме, ничә миллион сумга сатып алып була бер минут вакытны? Үлер алдыннан фәрештәләр күренәләр, җаныңны алырга кулларын сузалар һәм чыгар җаныңны дип әйтәләр. Шушы вакытта адәм баласы исенә төшерә бушка уздырган вакытларын һәм сорый. Эй, Раббым, миңа отсрочка бир, Раббым. Әз генә вакыт, берәр сәгать. Ничәдер минут. Кайтып тәсбих әйтергә, кайтып садакалар бирергә, ике рәкәгать намаз укырга күпмедер вакыт. Күрәсезме, җәмәгать, нинди кыйммәтле Аллаһ Тәгаләнең биргән вакыты. Вакыт узды, кире кайтмый, бетте. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйтә, Вәл гаср, ант итәм вакыт белән, ди. Ә ни өчен ант итә? Анардан соң килә торган нәрсә өчен ант итү сәбәбе, аны, анысы тагын да әһәмиятлерәк. Иннәл инсәнә ләфи хуср. Дөреслектә, кеше хәсрәттә, ди. Хәсрәт. Хуср, ул җәмәгать югалту дигән сүз. Үзенең кыйбатлы булган, кыйммәтле булган гомерен ди әрәм итүче ди. Убыток. Җәмәгать, әгәр дә менә гомерне безгә Аллаһ Тәгалә биргән. Гомер ул капитал. Менә әгәр дә бер кешегә бер Зур бер бизнесмен килә дә әйтә, Менә сиңа кибет, ларек. Менә сиңа эш башларга 100 мең сум акча. Капитал. Менә шушы акчаны ал да, әйберләр сатып ал да, сату ит. Бер ел буе, дип әйтә. Соңыннан, ди, миңа шушы әйбергә, ди, шушы биргән акчага отчет бирсең. Ничек тоттың, ничек кулландың? Кибет дөнья, мал безгә бирә торган ул гомер. Аллаһ Тәгалә әйтә, отчет бирәсез. Һәм бу 100 меңне алган кеше хәзер нәрсәгә миңа бу кибет, Нәрсәгә миңа аның аннан килә торган акча? Шушы акчаны тота да, базарга бара да, үзенә кирәкле булган тәм-томнарны, бөтен кирәк-яракларны ала да, рәхәтләнеп ашый, эчә дә шушы 100 мең акчага һәм бетте моның җәмәгать. Һәм шуның белән бетте. Менә хәсрәт. Бернинди прибыль ала алмады моннардан. Ун тапкыр, 100 тапкыр керергә тиешле керемнән баш тартты. Ашап бетерде дә, ашап эчеп бетерде дә, бетте шул. Хәзер утыра. Бармак суырып. Менә кыямәт көнендә җәмәгать бу кеше хәсрәттә була, шушы гомерен бушка уздырган кешеләр. Аллаһ Тәгалә бер намазга, бер намазга килүең 27 савап ди. Аллаһ Тәгалә сәүдә ит ди, сәүдә ит. Коръән укы ди, бер хәрефенә ун савап ди. Сәүдә. Җәмәгать тегесе дә юк, монысы да юк. Кайбер кеше өйдә утыра, өйдә өйдә утыра, намаз вакытында өйдә утыра. Юк, җәмәгать, өйдә укый, монда килми. Бу җәмәгать югалтты. Берне эшли ул җәмәгать, ләкин 27-дән баш тартты. Бу хәсрәт. Иннәл инсана ләфи хуср. Инсан ул кеше. Ул ди хәсрәттә ди кеше ди. Югалтучы ди. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә шушында дүрт кешене искәрмә ясап әйтә, исключение ясап әйтә. Илләлләзинә аману. Кемнәр хәсрәттә булмас? Аллаһка ышанган иманлы кешеләр. Вә гамилус салихати. Изге гамәлләрне кылган кешеләр. Вә тәвасау бил хаккы, бер-берләрен Аллаһ юлына өнди торган кешеләр. Вә тәвасау бис сабыр, һәм бер-берләрен сабырлыкка өнди торган кешеләр. Кыска гына җәмәгать, дүрт бөтен дин, бөтен шәригать шушында җыела. Иман. Нәрсә ул иман? Кайбер кеше әйтә, мин ышанам. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, Я әйюһәлләзинә аману, амину биллаһи ва расулих. Эй мөэмин мөселманнар, эй ышанучылар, ди, аннары соң әйтә, амину биллаһи ва расулихи, ди. Ышаныгыз Аллаһка һәм аның илчесенә, ди. Менә иман. Иман, ышандым дидең икән, димәк, син Аллаһ Тәгаләгә һәм Аның пигамбәренә ышанырга, алар кушканча гамәл кылырга тиеш. Менә тәкъвалык. Менә бу иман. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китерүчеләрне сәмигънә вә атагънә дип әйттеләр. Иман китерүчеләр, ышанучылар ишеттек дип әйттеләр, ди. Ишеттеңме Аллаһ сүзен? Нәрсә дип әйтте? Моны харам дип әйттеме? Әйтте. Моны эшлә дип әйттеме? Әйтте. Ва атагна, ишеттек һәм буйсындык дип әйтәләр. Слушаемся и повинуемся. Ишеттек һәм буйсындык. Бетте. Обсуждениегә куймыйлар, эшлик микән, юк микән, бу хәзерге заманда барып бетә микән, юк микән димиләр. Моны эшләсәм нәрсә әйтерләр икән димиләр, сәмигънә вә атагънә, ишеттек һәм буйсындык дип әйтәләр. Менә иман. Вә гамилус салихат. Изге гамәлләрне кылдылар ди, ул кешеләр ди. Изге гамәлләрне җәмәгать кылып була Тел белән, калеб белән, тәннәр, тән белән. Әгәр иман калебкә керде икән, ул калебеңне терелтә. Һәм синең шушы иманыңа карап, ничек кеше хәрәкәт итә, нинди гамәлләр кыла, шушынардан белеп була аның иманының дәрәҗәсен. Батареяларның да токлары, энергиясе төрле-төрле булган кебек, бу көчле иманлы кеше дип әйтеп, шуннан белеп була, җәмәгать, аның садака бирә. Карыйсың, мәчеткә бара, мәчеттән кайта. Аллаһ юлына өнди. Дингә өнди, начарлыктан тыя, балаларын тәрбияли. Ягъни, шушыларга карап белеп була бу кешенең иман дәрәҗәсен. Вә гамилус салихат. Җәмәгать, хәтта көлүең дә көлү. Бу гамәл, гыйбадәт яки гөнаһлы гамәл булырга мөмкин. Кеше көлергә мөмкин Коръәннең берәр вәгазеннән. Бу кеше көлеп диннән чыгып китәргә мөмкин. Бу гамәл. Әгәр дә кеше көлсә, шатланып, пәйгамбәребез көлгән кебек, мәсәлән, Сөләйман алейһиссәлам көлгән кебек, бу да гамәл, бу изге гамәл. Кырмысканың сүзен ишетә дә, кырмыска әйтә, Керегез өйләрегезгә, королева әйтә. Сөләйман килә гаскәре белән, таптап, сытып, ватып китә күрмәсен сезне, дип. Сөләйман алейһиссәлам ишетә дә, фәтәбәссәмә, елмая, дахикан, елмаеп көлә, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтен танып, шатланып көлә. Аллаһның нинди зур нигъмәте дип. Һәм дога кыла, Эй Раббым, сиңа тагын да күбрәк шөкер итәргә миңа күңелемә сал, дип әйтеп. Шатланып көлә. Бу гамәл, изге гамәл, җәмәгать. Вә гамилус салихат. Көл еларга мөмкин. Еларга мөмкин дөнья өчен, еларга мөмкин Аллаһдан куркып. Гөнаһларың өчен еларга мөмкин. Бу гамәл, җәмәгать. Гамәл кеше дә күрмәскә мөмкин елаганыңны. Гөнаһларың өчен Аллаһ Тәгаләне күрәсе килеп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте турында уйлап, безнең әниләребезгә караганда да мәрхәмәтле икәнлеген күз алдына китереп, Аллаһы Тәгалә хакында уйлыйсың. Күңелең изрәп китә, күңелеңнән, күзләреңнән яшьләр чыга. Менә бу гамәл, җәмәгать, изге гамәл. Калганнарын инде намазларны, уразаларны, зәкятләрне, хаҗларны, корбаннарны һәм башкаларны санамыйча әле. Менә бу изге гамәл. Ләкин, җәмәгать, изге гамәл була кайчан? Әгәр ул гамәл ихласлы булса һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм эшләгәнчә булса. Вә тәвасау бил хакки. Һәм алар ди бер-берләрен ди өндиләр хаклыкка ди. Яхшылыкка өндиләр ди. Хаклык ул, җәмәгать, Коръән. Ул пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вә сәлләм сүзе, ул хәдисләре. Хаклыкка өндиләр һәм шушы хаклык дин юлында булган вакытта ди сабырлыкка да өндиләр ди җәмәгать. Бер-берләрен сабырлыкка өндиләр. Бирелә күрмә. Сына күрмә, бирешә күрмә, дип әйтеп, бер-берләрен өндиләр. Чөнки, җәмәгать, әгәр дә син үзең намаз укыйсың икән, үзең намаз укыйсың икән, әгәр дә синең балаң намазда түгел. Менә мәктәптән кайталар, мәсәлән, балаларыбыз. Беренче сорау, үземнең әти, Аллаһның рәхмәтендә булсын, беренче чиратта сорый иде, улым, намазың укыганмы? дип. И беренче сменада укыйсыңмы, икенче сменада укыйсыңмы? Улым намазын укыганмы? Намазыңны укы, намазыңны калдыр. Менә бу җәмәгать изге гамәл һәм изгелеккә өндәү. Хатыныңны да, балаларыңны да шушы юлда тәрбияләү. Намаз, чөнки намаз ул бөтен эшнең башы. Локман Хаким үзенең баласын янына утыртып, Я бунәйя, акимис салата, вә'мур бил мәгъруфи, вәнһә анил мункар, ди. Эй, улыкаем, ди, намаз укы, ди, намаз торгыз, ди, намазсыз яши күрмә, ди. Аллаһ юлына өндә, ди, һәм начарлыктан тый, ди. Васбир галә мә асабәк, һәм сиңа килгән бәла-казаларга сабыр итә күр, ди, Аллаһка тел-теш тидерә күрмә, ди. Менә, җәмәгать, Гасыр сүрәсенең тәфсире. Әле ул вакытта Гасыр сүрәсе булмаса да, ә Локман Хаким инде үзенең улына шушы сүрә белән инде, җәмәгать, васыять кылган. Шуңа күрә, җәмәгать, монда дүрт төрле сыйфат. Шуңа күрә һәрберсен аерым бер вәгазьдә, аерым бер дәрестә сәгатьләр буе сөйләргә була, җәмәгать. Шуңа күрә үзебез шушы сүрәне ачып, мәгънәсе хакында уйланып һәм шуның белән бер-берләребезгә васыять итешеп, Киңәшләр биреп, шушы сүрә белән гамәл кылырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Акулу каули һаза ва әстәгъфируллаһа ва ләкум ва лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.